Хәерле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбин Вәлиева бүгінгі шығарылышның төп темалары. Алты гаилә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медальләре белән бүләкләнде. Түбән Камада озак еллар бергә гомер иткән парларны хөрмәтләделәр. 95 яшьлек юбилей. Тыл хезмәтчәне Мария Закирова озак яшәү серен ачты. Рөхсәтсез үзгәртү өчен штраф. Түбән Камада 3 фатирда законсыз планлаштыру очрагы ачыкланган. Тукай урамындагы 12-нче йорт ишек алдында машина янган. Шаһидлар төшергән видео. Гаилә паркында яңа робот хезмәткәр эшли башлады. Ул ял итү территориясын карап тору өчен җаваплы. Тегелрәге үлән чабу белән шөгыльләнәчәк. Элегрәк хәрби максатларда актив кулланылган җир өсте роботлаштырылган платформа хәзер тыныч тормышта да файдалы эшли башлады. Аның ничек эшләвен һәм нәрсәләргә сәләтле булуын безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты. Бу кечкенә машинага зур эш йөкләнгән. Белгечләр әйтүенчә, робот 10 минут эчендә 100 квадрат метр мәйданның үләнен чаба ала. Техниканы тулык куәттә кулланганда 1 сәгать эчендә 2 гектар мәйданны тәртипкә китерергә сәләтле. Роботизированная платформа. Роботлаштырылган платформа үз аккумуляторы хисабына хәрәкәтләнә. Монда двигатель генератор булып эшли, ә ул шнек пычакларны шушы хәрәкәт аша идарә итә. Гаилә паркында әлеге робот печәнче сынау рәвешендә кулланыла. Белгечләр аның эш сәләтен күзәтәчәк һәм кирәк булганда төзәтмәләр кертәчәкләр. Мондый платформаларны хәрбиләр алгы сызыкта патроннарны ташу һәм яралыларны эвакуацияләү өчен күптән куллана. Хәзер исә техниканы тормыш ихтыяҗларына җайлаштырырга ниятлиләр. Если он хорошо себя покажет, еще раз скажу. Әгәр ул үзен яхшы яктан күрсәтсә, паркка тагын берничә модельне сатып алырга планлаштырабыз. Өстәвенә алар кышкы чорда карны җыеп алу мөмкинлегенә ия. Коммуналь өлкәдә эшчеләрнең җитмәү сәбәпле мондай техника шәһәр өчен бик кирәк. 1 яки 2 робот белән идарә итү өчен 1 оператор җитә. Якынча 500 метр ераклыктагы пульт аша идарә итү мөмкинлеге бар. Яңа хезмәткәр паркта ял итүчеләрнең игътибарын үз эшенә җәлеп итәргә өлгерде инде. Гөлия Нигъмәтуллина, Алмаз Кашаев, НТР яңалыклары. Түбән Камада машинага ут капкан. Гадәттән тыш хәл Тукай урамындагы 12-нче йорт ишек алдында булган. Шаһидлар төшергән видео социаль шелтәләрдә таралды. Кадрларда күренгәнчә, башта узы баручылар ялкынны үзләре сүндергә тырышкан, әмма янгынны тулысынча урынга килгән коткаручылар бетергән. Бу соңгы көннәрдә шәһәрдә теркәлгән икенче автомобиль яну очрагы. Дүшәмбе көнне Яшьлек урамында 6-нчы модельле машинага ут капкан. Түбән Камада 3 фатирда законсыз үзгәртеп планлаштыру очрагы ачыкланган. Химиклар проспектындагы 76Г һәм 60-нчы йортларда, шулай ук Мәктәп бульварындагы 3А йортында яшәүчеләр бер үк төрдәге кагыйдә бозган. Алар кухня белән кунак бүлмәсен берләштергән. Бер очракта газ плитәсе рөхсәтсез рәвештә электр плитәсе белән алыштырылган. Хокук бозучыларга 2000 сум күләмендә штраф салынган. Тиешле документлар административ хезмәтләргә тапшырылган. Тыл хезмәтчәне Мария Закирова үзенең гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Июльдә аңа 95 яшь тула. Сугыш елларында хатын-кызлар эшләрендә катнашкан, үгезләр белән җир сөргән, бертөкле культуралар чәчкән, урман кисүдә катнашкан. 7 еллык мәктәпне тәмамлагач Казанда һөнәри белем алган. Түбән Камага ул 1966 елда килә. Биредә 25 елдан артык трамвай йөртүче булып эшли. Бүген Мария Закирова кызы һәм 2 оныгының кадер-хөрмәтендә яши. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Озак еллар бергә гомер иткән парларны хөрмәтләделәр. Тантаналы чара гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен бәйрәм итү кысаларында оештырыла. Кунаклар өчен мавыктыргыч осталык дәресләре, конкурслар, спорт уеннары, иҗат коллективлары, чыгышлары әзерләнә. Иң дулкынландыргыч мизгелләр мәхәббәт һәм тугрылык өчен медальләрен тапшыру тантанасы. Дәрәҗәле бүләккә 6 гаилә лаек була. Бу хакта тулырак алдагы минутларда.
Бәйрәмнең төп кунаклары үрнәк гаиләләр, мөхтәрәм парлар арасында НТР Медиа холдингы хезмәткәре, Туган як газетасының баш мөхәррире Фәрит Имамов һәм аның тормыш иптәше Елизавета Ивановна да бар. Алар студент чакта ук танышканнар, 43 ел бергә. Дус һәм тату парларга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медальләр тапшырдылар. Дәрәҗәле бүләккә 6 гаилә лаек була. Һәрберсенең үз гореф-гадәтләре, бәйрәмнең дулкынландыргыч мизгеле мәхәббәт аңлату. Рөстәм һәм Аделина Сәйфетдиновлар никахларын рәсмиләштерәләр. Яшь парлар Түбән Камада танышканнар. Кияү сәнәгать предприятиесендә эшли, Кәләш шәһәр хастаханәсендә шәфкать туташы. Түбән Кама бәхетле гаиләләр шәһәре фестивалендә күп балалы гаиләләрне дә хөрмәтләделәр. Аларга тоныклык тапшырдылар. Иң яшь катнашучыга бары тик берничә ай. Кунаклар өчен бай эчтәлекле программа әзерләнә. Осталык дәресләре, әдәби мәйданчык, хәрәкәтле уеннар, иҗат коллективлары тамашачыларны чыгышлары белән сөендерә. Артистлар гаилә һәм мәхәббәт турында җырлар башкарып, тамашачылар аларга кушылып җырладылар. Гөлия Нигъматуллина, Светлана Шумкова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Озак еллар бергә яшәгән гаиләләрне 11-нче мәктәптә дә хөрмәтләделәр. Алар арасында Иван һәм Валентина Башуровлар да бар. Гаилә башлыгы отставкадагы хәрби хезмәткәр. Ул Әфганстанда һәм махсус хәрби операциядә катнашкан. Бәйрәмдә солдатларга ярдәм итүче волонтерлар да билгеләп үтелде. Мишагиннар ватан сакчылары өчен 3000-нән артык пар оек баш һәм 81 пар җылы бияләй бәйләгәннәр. Шулай ук шәһәрне төзекләндерүгә зур өлеш керткән активистларга рәхмәт белдерделәр. Бәйрәмне Россия Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин оештырды. Чара ахырында катнашучыларга истәлекле бүләкләр һәм ак ромашкалар тапшырылды. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Хәерле кичләр сезгә.